Гаиләдәге мөнәсәбәтләр, ир һәм хатын, килен һәм кайнана арасындагы үзара килешү турында Рөстәм хәзрәт Хәйруллин вәгазен тыңлыйк. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле җәмәгать. Раббыбыз Аллаһ сезгә исән-саулык, бәхет, бәрәкәт бирсен. Алланың рәхмәте белән җәмәгать балаларны үстерәбез, аларны өйләндерәбез, кияүгә бирәбез, яшиләр, тырышалар. Һәм без гаилә мәчете булгач, безгә сораулар килә. Хәзрәт, кайнана белән урта тел таба алмыйбыз. Кайнанам бик шәп, бик яхшы, тырыш, булышчан. Ну нишләптер телләребез бер-беребезгә туры килми. Нишләргә дип җылап, Шунда яшь-яшь кенә киленнәр килә. Җәмәгател мөслимин, шунда иң беренче сүземне ирләргә әйтәсе килә. Хөрмәтле ир-ат, Алланың рәхмәте белән сезгә ышанып, үстергән кызларын сезгә тапшырдылар. Әнигә кайтканда беркайчан да хатын өстеннән зарланмагыз. Килене алтын булса да, улы зарланды. Сез шаяртып әйткән сүзне әниегезгә туп-туры йөрәккә кергән һәм әни хәзер шушы сүзләр аркылы шушы яраткан килененә ничек карарга тиеш? Хөрмәтле киленнәргә әйтә торган сүз, безнең татар халкыбызда бик матур сүзебез бар, ярар дигән. Йомшак сүзләрне әйтергә оялмагыз, ә кайнанагызны, әниегезнең дәрәҗәләрен күтәрегез, чөнки улы өчен анын аяк астында җәннәт, улы өчен ул иң беренче урында. Шунда ук, хөрмәтле кайнаналар, хөрмәтле әниләр, бу бит балалар сезнең копия. Нәкъ сезнең бөтен менә гадәтләре, хәтта күренешләре дә сезнеке. Алар яшьләр, алар да сез шикелле хата эшләргә тиеш, алар да сез шикелле берәр нәрсә дөрес кылмаска тиеш. Ләкин сез үзегезне искә алыгыз, ничек сез яшь вакытта, яңа гына өйләнешкәч, яңа гына кияүгә чыккач, нинди сез булдыгыз? Шуңа күрә ярдәмчән булыгыз, булышчан булыгыз. Һәм ничек бер әйтемдә әйтелә, бер кайнанадан сорыйлар, ничек менә балалар белән торасың бит, ничек өйләре дә бәләкәй, ничек соясызмы дигәч, и, туганым, үзем сөям дә, телем сыймый. Шуңа күрә телләребез дә, үзебез дә сыйыйк, бергә татулыкта, дуслыкта яшик.